Татарстанның язучылар берлеге әгъзасы драматург, режиссер, 40лап пьеса авторы, шуларның 30-ы татар, башкорт, марий, уйгур, рус театрларында сәхнәләштерде һәм аның китабы минем кулда. Беренче китабы һәм ул кеше бергә укыган группадашым Илгиз Зәйниев. Татарстан китап нәшриятының сөенечле хәбәрләре бик күп. Шул уңайдан без бүген кунакханәдә әлеге Татарстан китап нәшриятының генераль директорының урынбасары Айдар Гыймадиев белән әңгәмә кырабыз. Айдар әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез, хәерле көн. Сөенечле хәбәрләр арасында яңа китаплар, әлбәттә, алар үз эчендә тарихны алган, балалар өчен китаплар бар. Таң кемнәрнең исем, фамилияләре һәм нинди китаплар белән сөендерәсез безнең укучыларыбызны? Ну, менә сез әйтеп киттегез инде Илгиз Зәйниевнең Бәби китабы, булар барысы да өр-яңа китаплар безнең. Бәби дигән китаптан да берничә пьеса әсәре. Бу мәктәптә менә балалар өчен, укытучылар өчен бик әйбәт китап булыр дип саныйм мин. Анда балалар өчен фантазия да бар, алар өчен гади тел белән язылган ул. Диалоглар бик гади төзелгән, аларның шул алар лексикасыннан чыгып бүгенге заман баласының, бүгенге татар баласының лексикасына килгән бик файдалы китап. Китап нинди телдә? Татар телендә. Татар телендә. Менә бик кызыклы исем История татар дигән. История татар булыр инде. Бу китап менә татар тарихы бит инде ул бик зур. Әгәр аны язып язсак, аны язылган. Шуңа сорам өчен әлеге китап бик нишкә. Бик юк. Монда томнар китер иде, шулай бит инде. Әмма менә аны менә шушындый нишкә китапка да сыйдырып була икән. Һәм ул гади тел белән, һәм гади укучы өчен аңлаешлы, һәм бик тә структуралашкан. Хәтта менә тарих белән махсус шөгыльләнүчеләр өчен дә, кызыксынучылар өчен дә, татар тарихы белән кызыксынучылар өчен үзләренең фикерләрен, үзләрендә булган мәгълүматны структуралаштырыр өчен ул бик уңайлы һәм гади итеп эшләнгән. Монда тарих башлана безнең 6 айдан башлап, ул инде безнең эра хәтләрендә 5-нче, 4-нче йөзеллыклардан алып хуннулар алга табанда менә шул тарихның рәвештә кыпчаклар, болгарлар, хазарлар һәм дә инде бу китап тәмамлана Казан ханлыгы белән. Казан ханлыгы һәм Казан ханлыгыннан кала тагын бүтән теге Алтын Урда таркалганнан соң хасыл булган ханлыклар белән. Рабит Батулланың менә яңа китабы дөнья күргән. Колакчын Тафи. Бу инде бик шәп китап, бик кызык китап. Моның рәсем авторы Юлия Щетинкина, төзүчесе Айсылу Галиәхметова. Балаларга бик моны актарып карарга бик кызык булачак. Бу картон китап. Бу гадәттә без әле менә мондый тәҗрибәле безнең менә хәзер инде акрынлап киңәя башлаячак балалар өчен. Аны тотып карагаларның балаларның бәләкәй балаларына теге тактил. Картон дигәч шундук сорау туа. Бу балалар өчен теге тиз арада таушалмасын өчен шулай эшләнәме картонлыгы? Яисә тиз арада таушалмасын, анасын бит балалар аны тешләп тә караган. Тешләп тә үзмәс өчен гомумән бу бөтен теге педагогиканы, бөтен менә бу кичкенә балаларга киләнгән, алар өчен махсус эшләнгән китап. Һәм тарих дидегез Миргазиян Юнусның Кыпчак кызы. Бу инде әдәби әсәр, роман дип аңлыйм. Менә бу роман, монда 2 роман бар, һәм аның публицистик әсәрләре бар. Ул бу әле Кыпчак кызы дигән аның романы беркашанда беркем тарафыннан да басылып чыкканы юк иде. Аны Равил Рахман ишкәртте һәм Алимҗан Гыйльманов төзүчесе. Белгәнебезчә бит инде Миргазиян Юнус ул сәяхәтче, ул аның кызыклы сәяхәтнамәләре бар. Әмма бу чиракта менә күргәнчә исеменнән Кыпчак кызы монда инде мәхәббәт элементы үзенең аның үткән яшьлегендәге булган, бәлки шуннан формалаштыргандыр аны. Шуңа күрә бу кызыклы булыр. Ягъни монда 2 элемент кушылган: сәяхәт һәм мәхәббәт. Менә бу яңа китаплар, иң популяр китаплар исемлегенә күз салсак, анда ниндиләр булыр? Иң популяр китаплар алар барысы да безнең иң күп сатыла торган, иң күп укыла торганнар балалар китаплары. Моннан кала матур әдәбият, аннан кала тарихи, менә тарихи китапларны, этнографик китапларны күбалар күзәтәләр. Анасын иң күбесе, мәсәлән, безнең интернет сайтта, Tatkiniga.ru дигән сайтта, анда сатыла бик күп алалар энциклопедик сүзлекләрне, белешмә китапларны булай караган вакытта иң кызыгы дип әйтәм инде, иң матурлары алар безнең альбомнар, әлбәттә. Татар китаплары бар, алар күп, алар чыгып тора, күз тимәсен, әлеге эшегез дәвамлы булсын. Ләкин бер четерекле мәсьәлә бар, аларны табып булмый дип зарланучылар бик күп. Моның белән ничек көрәшәсез? Менә
Безнең бүгенге көндә китап кибетләре күп инде. Анда 100-гә якын контрагентлар бар. 11ләп районнарда китап махсус китап киштәләре бар. Татарстан китап нәшриятының интернет сайт бар безнең. Анда яңалыклар бар. Аларны күзәтеп барырга була. Яңа китаплар безнең шул сайтта күренеп баралар алар. Һәм китап кибетләре дә шулай инде менә яңа китап кибете Маунарамда Казанның үзәгендә ачылды. Заманча җиһазландырылган, матур дизайн белән шундый шәп яңача анда балалар өчен рәхәтләнеп өстәлләр бар, рәсем ясап утырасылар килсә, Балалар мәйданчыгы аерым. Үзенә күрә, яңа янәшәсендә кафе бар, аның янәшәсендә әгәр дә безгә автограф сессияләр үткәрү өчен кирәк булса, анда мәйданчык бар үзенә күрә. Менә Менә шул китап кибетендә авторлар белән бәлки ниндидер күрешүләр, очрашулар оештырырга җыенмыйсызмы? Җыенабыз. Без инде ул андый практика безнең бар иде, булай да. Әмма без аны менә хәзер яңа кибет ачылгач, димәк, без аны тагын ныклап активлаштырачакбыз. Айдар әфәнде, бик зур рәхмәт. Эшләрегез уңышлы булсын. Яңа китаплар һәр вакыт чыгып торсын. Кулга тотып укырлык китап безнең татар милләтендә бер үк бетә күрмәсен. Әлбәттә, моңа сезнең эшчәнлегегез турыдан туры бәйле. Рәхмәт. Бетмәсә Алла бирсә.